Диңгез йылдызы. Ул бик матур һәм үзенчәлекле су хайваны, диңгез кирпесенең якын туганы. Диңгез йылдызлары төрле төстә һәм формада була. Аларның зурлыклары да төрлечә, диаметрлары 5 сантиметрдан 1 метрга кадәр. Әлеге хайваннар су төбенең комлы яисә ташлы җирләрендә яши. Комга күмелергә ярата. Аларны планетабызның барлык диңгез һәм океаннарында очратырга мөмкин. Диңгез йылдызының сөякләре дә, башы да, баш мие дә юк. Аның каравы нурлары, куллары бишәү. Шулай да 4 һәм хәтта 50 куллы йылдызлар да була. Диңгез йылдызларының нурлары йөзләгән вак имгечләр белән капланган. Алар ярдәмендә әлеге хайван су төбеннән хәрәкәт итә. Тик бик әкрен йөри. 1 минут эчендә 2 метрдан 5 метрга кадәр ара үтә. Син беләсеңме, диңгез йылдызының күзләре дә бик үзенчәлекле. Алар бу су хайванының нурларында, дөресрәге, аларның иң очында урнашкан. 5 нурлы диңгез йылдызының күзләре бишәү, 50 куллы су хайваныныкы 50. Кайвакыт йырткыч хайваннар һөҗүменнән соң диңгез йылдызы үзенең нурын югалтырга да мөмкин. Ләкин әлеге су хайваны өчен бу бер дә куркыныч түгел. Чөнки бераздан аның урынына яңа су үсеп чыга. Өзелгән нурдан әкренләп диңгез йылдызы барлыкка килә. Әлеге хайванның авызы да игътибарга лаек. Ул диңгез йылдызының аскы өлешендә, үзәгендә урнашкан. Бу хайван шөп-шөн йырткыч. Ул кораллар, мидияләр һәм кабырчыклар эчендә яшәүче моллюсклар белән туклана. Син беләсеңме, диңгез йылдызының каны юк. Бу су хайванының йөрәге кан урынына тән буйлап диңгез суын тарата. Су йылдызны туклыклы матдәләр белән байыта, тагын аңа хәрәкәт итәргә мөмкинлек бирә. Диңгез йылдызы елга 1 тапкыр бала таба. Моның өчен ата йылдыз белән ана йылдыз суга улдык чәчә. Улдыклар үзара кушылгач, маймышлар барлыкка килә. Бу маймышлар су төбенә төшә. Бераздан алардан нәни диңгез йылдызлары үсә. Матур булса да, диңгез йылдызын тотарга ашыкма. Ул кулыңны кычыткан кебек чагып алырга мөмкин.